90-нчы еллар башында мәркәзебез Казанда актив рәвештә якташлык берләшмәләре оеша башлый. Алар арасында Апас якташлык җәмгыяте дә бар. Быел оешмага 30 ел тула. Җәмгыятьнең эшчәнлеге нидән гыйбарәт? Үз алдына нинди максатлар куя? Нәтиҗәләре белән канәгатьләрме? Бу һәм башка сорауларга Россия Дәүләт Думасы депутаты, Апас якташлык җәмгыятенең актив әгъзаларының берсе Марат Нуриевтан җавап ишетәсе килә. Бүген ул студиябызның кунагы. Марат әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Менә бүгенге көндә Апас якташлык җәмгыяте 30 еллык чарага соңгы әзерлекләр алып бара. Һәм инде менә бәйрәмне зурлап үткәрергә булгансыз икән. Бу турыда ишетәсебез килгән иде. Илза, биттәдерез, булгансыз икән дигән сорауга гына мин сезнең мәриза түгел, аны Алла бирсә бергә үткәрәбез. Сез бит үзегездә безнең Апас районының иң чибәр, иң матур, иң акыллы, актив кызларыбызның берсесе. Рәхмәт. Чынлап та инде Апас якташлык җәмгыяте яшәүгә 30 ел менә быел була. Без шуны матур иттереп, үзебезнең якташларыбызны, Казанда яшәүче якташларыбызны күрше шәһәрләрдә, авыллардан киләләр. Без аны үткәргә җыендык. Үзебезнең Казан шәһәрендә Авиатизлеш районындагы яңа түгел, ул инде тарихи иске культура йорты, Ленин исемендә культура йортында, ничә яңа дип әйттем, анда әле генә яңа шундый бик матур капитальный ремонт булды. Ул хәзер бөтен матур кирәкле җиһазлар белән эшкәртелгән. Шунда без матур иттереп чараны үткәргә җыенабыз. 27-се? Шушы форсаттан файдаланып, менә якташларыбызны шушы чарага чакырып калабыз. Бу була 27 октябрьдә, җомга көнне ул кичке сәгать 4-ләрдә килсәгез, бик матур иттереп, матур программалар карап китә аласыз. Безнең якташлык җәмгыяте искиткеч матур үзенчәлекле проектлар белән дә мактана ала. Әле бүгенге көндә шуларның беренчесе турында сөйләп китсәгез иде. Дөрес, безнең алдында булды инде проектлар, хәзердә без аны дәвам итәбез. Безнең менә үткән елның бик матур проектлар булды. Без балалар, студентлар арасында үзебезнең районыбызның тарихын белмәгәннәр, өйрәнү, белгәннәр искә төшерү чарасыннан чыгып, без сочинениеләр яздык. Анда бик 100-дән артык катнашты безнең укучылар, студентлар. Аны инде күркәм шундый жюри әгъзалары тикшереп, без аны Апаска кайтып, җиңүчеләргә акчалата материал бүләкләр тапшырдык. Катнашкан кешеләрне дә онытып калдырмадык, аларны да бүләкләдек. Ул бик шундый матур чара булды. Укучыларыбыз да бик шундый яхшы настроение белән кайтып киттеләр. Без дә аңа бик шатланышып кайтып киттек. Аннан соң бик матур китабыбыз чыкты. Ул инде алдан языла башлаган китап. Бу Апас районындагы авылларның, мәчетләрнең тарихы. Төрле авылның үзенең тарихы бар. Авылның түгел менә мәчетләрнең дә без шуны матур итеп бер китап итеп язып чыгардык. Монда тагын якташыбызга зур рәхмәт безнең Хәмзә Бәдретдинов. Ул инде Апас районында бүгенге көнне 20-гә якын авылның үзенең китаплары бар. Шуның яртысыннан артыгын Хәмзә Бәдретдинов язды дип әйтсәк тә ялгышмабыз. Аңа бик зур рәхмәт. Бик актив туры кешебез. Инде быел тагын безнең яңа проектны ачып җибәрдек әле. Менә авылларыбызда бит инде безнең авыл башына кергәндә авылның исеме язылган такталар бар. Менә Кишендеше авылның исемен генә укып уза. Без инде үзебезгә шундый максат куйдык. Бит безнең Апаста бик күп күренекле шәхесләребез бар. Алар инде электә булган, инде аларны күбесе онытып та бетергәндә, может күбесе яшьләр белмәдер. Менә әйтик, мисал өчен Тутай авылында безнең бик композитор Сара Садикова, Айлаба Крышта безнең Шәвкәт Галиев, Фәхри Насретдинов Бернаш авылыннан ялгышмасам. Аннан соң менә безнең Шәмәк авылында Агазам Фаттах, ул бик композитор. Тагын күп безнең авылда шуның шәхесләребез бар. Менә без шушы авыл башындагы авыл исеме янына бик матур стил ясап куйдык. Без аны проектларын үзебезнең Апас хакимияте белән согласовать иттек, килештердек. Аларга тоже бик катнашады бу проект. Без аны рус телендә, татар телендә дә, ике телдә шундый информация тактасы булдырдык. Чөнки авылны узганда кешеләр бу авылның исеменә түгел, бу авылда туган шәхесләрне дә белеп узсалар, ул артык булмас дип уйлыйм. Сөйләшүбез башында әйтеп киттегез, талантлар бар, юк түгел. Хәтта менә безнең үзешчәннәр дә талантлы. Безнең Апаска багышлап бик матур бер җыр язганнар. Менә шуны карап китегән шушы урында тукталып, аннар дәвам иттербез сөйләшүбезне.
Şatlar kabına sürülgen köngüllerde Apasını sağınam deysin Kaytmıysan sürelgede Bigirek yemli apas yağı Biz birge bulgan şakta Şitke gitsek gerek yana Köngüller tuğan yakta Bigirek yemli apas yağı Biz birge bulgan şakta Şitke gitsek gerek yana Köngüller tuğan yakta Студиябызның кунагы Марат Нуриев, Дәүләт Думасы депутаты, без сөйләшүебезне дәвам итәбез. Безнең Апас районы аграр район дип әйтәбез бит инде менә. Шушындый районнарның киләчәге бар дип саныйсызмы, ничек? Мин бу темага кирип киткәчтен бик каты борчылам да, дулкынланам да, чөнки мин үзем бик каты үзебезнең авылыбызны, районыбызны яратам. Гомумән мин авыл баласы, шуның өчен бик каты борчылам, чөнки күзгә күренеп авылларыбыз кичерәя, кешеләре кими. Әйе, дөресендә безнең Апас ягында инде зур промышленностьлар алар юк. Может, әлбәттә дә экология, башка якларда бар аның. Но дөрес безнең район халкы күбрәк игенчелек, тирлек белән шөгыльләнә. Аллага шөкер бик күркәм уңышлар бар. Инде менә әле шатланып әйтә алам. Безнең авылыбызның да менә хыялы инде ул әлегә катлаган зур агрохолдинг эшкә итеп килде. Менә без сөйләшү нигезендә килештек. Безнең авылның җирләрен үзебезнең авылдашларга биреп, анда үзебез авыл өчен оештырдык крестьян хуҗалыгы. Инде 20 ел эшкә чыкмаган кешеләр бу ел бер 15ләп кеше безнең көн сайын эшкә баралар шатланышып, үзебезнең булды инде келәт яныбыз халыкка бирдек менә шундый игеннәр, пешәннәр теле үстерергә. Әле менә беренче ел гына бу эшне тагында күңеллесе безнең улларыбыз ул эшне башлап җибәрделәр. Аларга менә 30 яшьсендә менә яшьләрнең бүгенге көнне авылга таба борылуы ул инде бер шундый теге примерда күрсәткечтә и шатлыкта. Менә шулай яшьләр безнең инде шәһәр суетасын ташлап авылга борылып, әгәр дә шунда арт бакчаларында кичергән үстерсәләр дә, ул үзләренә дә файда булыр иде, халыкка да, авылга да. Авылга булган мәхәббәт сездән күчкәндер инде улларыгызга да. Бәлки шулайдыр да. Без бик атна сайын кайтабыз безнең авылыбызга. Хәзер бит безнең Апас районы бик якын булмаса да, Казан шәһәренә ул бик еракта түгел. Күпребез бар, юлларыбыз яхшы. Аллага шөкер. Авылыгыз әле менә кичкенә генә зур булмаса да гөрләп яшәп ята. Бик матур гармунчылар фестивале уздырасыз. Әйе, без сынапта инде авылга яратканлыктан инде без анда сабан туйларда үткәрдек. Алданрак соңгы елларда менә бу ковидлар булгачтан үткәрмәдек. 2 ел әйе безнең район күләмендә ул район башлыгы, аның культура отделы белән берлектә безнең алар безнең матур авылыбызны сайладылар. Без 2 ел үткәрдек гармунчылар бәйгесе. Ул безнең өчен зур бәйрәм булды. Авыл халкы өчендә, район өчендә аның урынында бик матур гармунчыларыбызга бик катнашады. Ул безнең авыл өчен бик зур бәйрәм булды. Шундый матур чаралар үтте. Бик без аны шатланып китеп торабыз. Хәзер 2нче елга да, киләсе елга да. Даже без ул үтә торган урынны бу ел менә реконструкция ясап маташабыз. Без хәзер урынын тагында матурлатырга тырышабыз. Чөнки бу эш чара бөтенебезгә ошый. Барыбызга да. Район фестивалендә генә чикләнеп калмасыр инде бу шулай бит. Башка районнардан да килсеннәр, башка шәһәрләрдән дә килерләр әле алдагы көннәрдә, елларда. Сабан туебызга киләләр иде безнең күрше районнардан да, Казаннан да кайталар. Ходай кушсын, бу фестивальгә да килерләр Алла бирсә. Безнең як кешеләр турында сүз алып барганда, миңа былай дип әйткәннәр бар. Сезнең якта бик матур кешеләр туалар, ләкин алар шул кадәр усаллар дип әйтәләр. Сезнең фикерегез ничек? Мин бу сорауга җавапны шулай бирә идем. Кем шулай уйлый икән, менә Илза карасыннар да и үзләренең фикерләрен әйтсеннәр. Ничек менә шундый безнең сезгә карап әйтергә була сезне шундый усал дибәйме? Менә сезнең килде безнең Апаста яши, сезнең шикелле чибәр, акыллы, матур кызларыбыз яши, егетләребез яши. Шуңа күрә бу сүз дөрес түгелдер усал турында. Бездә бик матур киң күңелле, кунакчыл, актив егетләр, кызлар. Кунакчыл бу чыннан да бу бик каты дөрес, бик тә туры килә безнең якларга. Менә еллар узган саен ничектер менә якташлар, авылдашлар дигән төшенчәгә башка күзлектән карыйсың кебек. Ничектер алар якынрак сыман тоела башлый. Сезгә дә шулай булдымы ул? Әйе, шулай, чөнки яшь чагында инде анда
үзенең теге кешенең башка төрле үзенә куелган йөкләмәләре, үзенең теге гырыф тырышлары күбрәк теге шабасың инде яшь семьялар бит инде яшь балалар садиге кирәк, мәктәбе кирәк, башкасы кирәк. Инде теге алагай башлагачтан бу бит инде проблема оттарак кала. Инде теге тынычлап уже уйларга да вакыт күбрәк була. Шабуда инде азая әкренәя. Шуңа күрә уйлый башлыйсың, чынлап та артка да борылып кайысың. Нәрсә эшләдем? И киләчәкне күрәсе килә. Классташларыбыз инде кайберләр инде теге дусларыбыз кимидә баралар. Вот аларның да кадерләре арта. Шуңа күрә күбрәк инде менә күрешеп, ешеп яшисе килә. Менә әле без быел гына үткәрдек җәйгән үзебезнең авылда Утабалтай мәктәбен бетергән укучыларыбыз, классташларыбызның 40 ел булды безнең бетергәнгә. Менә 90 без укучы идек эш класстан. Шуның 50-дән артыгы очрашуга килде. Бу инде безнең өчен бик зур шатлык булды. Чөнки менә бусы да бит аның сыйфатларның берсе ни өчен җыела? Чөнки күрешәсебез килә, сөйләшәсебез килә. Искә алык менә безнең уку елларын сөйләделәр инде укудан соң кемнең теге тормышларын. Шуңа күрә без бик шатланып кайттык бу очрашудан. Инде хәзер чынлап та якташларыбызны аны югалтмаска кирәк. Менә безнең Казанда оештырылган Апас якташлар җәмгыяте дә ул бит инде шушы Апас районыннан туып, үсеп, нинди сәбәпләр белән чыгып киткән якташларыбызны берләштерү урыны. Безнең үзебезнең офисыбыз бар. Анда безнең менә төрле профессия кешеләре аппаралар, кабул итү көннәре бар. Юристлар да, язучылар да, журналистлар да, менә бу теге культура кешеләре дә. Чөнки кешеләр бөтен кеше зур кабинетларга кирип тә бетә алмый, барып та җитмәй. Алар безгә килеп, безнең һәр вакытта ишек ачык, үзләренең шатлыклары белән, моңзарлары белән бүлешеп, консультация алып китәләр. Шуңа күрә менә бу якташларның җәмгыятенең менә әйтәсе килә, менә бу аралашу үзәге, теге русча әйткәндә площадка дип әйтергә була. Шуның өчен чынлап та сагынышабыз, күрешәсе килә, сөйләшәсе килә. Бу безгә хас. Шушы истәлекле көн матур итеп безнең якташларыбызны бергә җыеп, шулай күңел күтәреп, искә кирип калырга торган шундый матур көн булсын иде. Амин. Үзегезгә бик рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин бик теләп сезнең янга килдем, чөнки икеләтә шатланам. Үзегездә безнең Апас кызыбыз, безнең якташыбыз. Шуңа күрә онытмагыз, 20 октябрь көнне алдан язып куегыз. Ул вакытны билгеләп, үзегез генә түгел, дусларыгыз белән, туганнарыгыз белән җыелышып бергә килегез. Якташларыбыз тагын бер чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә.